Чираттагы котлау хатын без зур Чирклей авылыннан алдык. Әлеге хат былай дип башланып китә. Бүген 19 июль көнне үзләренең матур туган көннәрен ике игезәк туганыбыз Разия белән Мәрзия Касим кызлары каршы алалар. Безнең өчен бик якын булган кешеләребез. Кайгыларны да, шатлыкларыбызны да уртак бүлешүче кардәшләребезгә азмы күпме 65 яшь тула. Бер карында ятып, бер көндә туган игезәк балаларны язмыш дигәннәре икесен ике якка айырды. Мәрзия апабыз Саратов шәһәрендә яшәп, тату гаиләдә ике бала үстерде. Хәзер инде аларның үзләренең дә гаиләләре бар һәм Мәрзия апаны бәхеткә 4 тапкыр әби ясап өлгерделәр. Разия апабыз исә Самара өлкәсе Кинель-Черкасский районында яши. Алар җизнәбез белән шулай ук ике бала үстереп, хәзер инде 3 онок әби бабасы булып бик матур тату гомер кичерәләр. Кадерлеләребез, без сезне, икегезне дә гомере буе уртакка бүлеп килгән матур туган көннәрегез, юбилеегыз белән котлыйбыз. Ихластан сезгә саулыклы, озын гомер телибез. Бала оныкларыгызның кайгы хәсрәтен күрмичә, аларның бары тик бәхетләренә генә куанып яшәгез. Ешрак кунакка кайтырга да онытмагыз. Җырда җырланганча, юл астыннан юллар булмаячак инде. Якыннарыбыз сыман шәхесләрне сирәк очратып була. Алар сыман михрибанлы кеше меңгә бер туа. Бүген аларның туган көне, асыл гүзәл бәйрәме. Бүләк итик җәйге булган матур теләк бәйләме. Бар теләкләргә үрелеп, бәхет сезгә юллыйбыз. Шушы гомер бәйрәмегезне яктылыкка юрыйбыз. Ашып торсын бар хыялың, йөрәгегез таза типсен. Күзләрегездән бар яшьләрегез, кадерлеләребез кипсен. Яратып котларга килдек матур туган көнегездә. Ләйсән яңгыр бәхет булып яусын сезнең йөзегезгә. Җир шарының нибар якты теләкләрен сезгә Мәрзия Касымовна һәм Разия Касымовна, туганнарыгыз, Алма апагыз, җизнәгез белән Азгат, Равилә, Айсә, Мәрьям, Усман һәм Раилә җиткерәләр. Алда яңгыраячак җырда аларның сезгә булган бүләге. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын.